Әгъуду биллахи минеш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм мөселман кардәшләр. Кеше һәр вакыт ниндидер изгелек кылып тора. Ул гына түгел, изгелек янында аның гынахлары да йөри. Чөнки изгелекне белмәсәк, гынахны белмәс идек, ә гынах белмәсәк, изгелекне без аңлый алмас идек. Бу адам баласының табигате. Ләкин шулай да ислам дине безгә гынахларны кылмаска яки әзрәк кылырга инди. Ул гына түгел, яхшылыкларны күбрәк кылыгыз ди. Инде хәзер кеше бик акыллы бит. Сорау бирә. Нишләп мин яхшылык кылырга тиеш? Нишләп мин гынах кылмаска тиеш? Мәсәлән, әгәр дә бу гынах миңа ләззәт китерә икән, мине байыта икән, минем дәрәҗәмне күтәрә икән, нишләп мин әле ул гынахтан баш тартырга тиешсең? Я булмаса, бу изгелек минем малымны киметә икән, дәрәҗәмне төшерә икән, яки киресенчә вакытымны ала икән, нишләп соң әле мин бу изгелекне кылырга тиеш? Бу өчен сораулар бик актуаль һәм бик урынлы. Без бу кешене аңлыйбыз. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям булай дип җавап бирә. Изгелек кылган кеше ди, ул тыныч күңелле һәм сакланган кеше булыр ди. Ә гынах кылган кеше күңеле тыныч булмас һәм ул гел куркып торыр ди. Нишләп болай соң бу? Аллаһ Тәгалә кушкан һәр изгелек тә бу кешеләргә файда китерү турында сүз алып барыла. Ягъни кемгәдер нәрсәдер биргән, физик көч белән ярдәм иткән, я булмаса башка мал белән булсын. Нинди дә булса гел яхшылыкка индәү, ягъни гел кешегә изгелек китереп тору. Һәм менә шушы кешеләргә изгелек кылган кеше үзе дә алардан яхшылык көтә. Ул начарлык көтми. Шуңа күрә аның күңеле тыныч. Ул тыныч ята якларга. Ул әйтә, беркем дә мине иемне басып кырмаячак, тәрәзәмне ватмаячак, машинамны яндырмаячак. Чөнки мин кешегә начарлык кылганым юк ди. Һәм ул чыннан да шулай. Яхшы кеше турында яхшы сөйләп йөриләр. Аның турында гайбәт сөйләсәләр дә, бары тик яхшысын гына сөйлиләр. Начары аның юк, яки сөйләргә уялалар. Ә менә начарлык кылган кеше киресенчә куркып тора. Ул тимер ишекләр, тимер рәшәткәләр артында тора. Ул үзенә мылтык ала, пистолет ала. Ул машинасын саклый, хатынын саклый, үзенә тән сакчылары, телохранительләр яллый. Чөнки ул белә, кемдер миңа начарлык кылырга мөмкин ди. Мәсәлән, Гомәр радиллаһу анһу янына бик зур делегация килә. Башка илләрдән. Һәм ул делегация килә дә сорый: "Кая сезнең монда патшагыз?" диләр. Ягъни сүрәгез кая диләр. Кешеләр әйтәләр: "Әнә ул агач төбендә ял итеп ята" ди. Делегация килә, күрә, Гомәр радиллаһу анһу агач төбендә йоклап ята, ял итә. Янында бер кеше юк. Корал да юк, кешеләр дә юк, тән сакчылары да юк, кәнизәкләр дә юк, беркем юк. Шуннан соң бу делегация әйтә: "Мондый дәрәҗәгә, мондый тынычлыкка ди, бөтен кеше лаек була алмый ди. Син мөгаен бик гадел түрәсеңдер" ди. Чөнки әгәр дә син начарлыклар кылсаң, булай рәхәтләнеп агач төбендә яклый алмас идең, ята алмас идең ди. Һәм чыннан да шулай. Гынах кылган кеше ул бер вакытта тыныч кына ята алмый, кала алмый. Үзеннән үзе генә ул кала алмый, миңа гел кемдер начарлык китерәчәк, ясыячак дип көтеп торачак. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям әйтә: "Гынах кылган кешенең күңеле тыныч түгел, йокысы юк ди, тормышы имин түгел ди, һәм ахыр чиктә чыннан да начарлык белән бетәргә мөмкин аның гомере." Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, нәрсәгә соң изгелек кылырга, нәрсәгә гынах кылмаска дигәндә, тыныч булыр өчен, имин яшәр өчен, бәхетле булыр өчен. Вассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.